Камал театрының 110 еллык тарихында нинди генә вакыйгалар булмады. Шуларның берсендә миңа тамашачы буларак түгел, бөтенләй башка рольдә катнашырга туры килде. Узган гасырның 80нче елларының уртасында мен Казан шәһәренең партия комитетында инструктор булып эшләйдем. Нәкъ менә мәдәният буенча. 80нче еллар уртасында театрның яңа бинасы төзелеп киләдер. Һәм обком секретары Раис Киямович Беляев анда планеркалар уздырадыр атна сайын. Мин дә инде шунда катнашадыр. Хәтта инде төзелештә бер нәрсәдә аңламасам да. Планеркаларга Марсель Хакимович Салим Жаганов киләдер. Шамил Зинурович әлбәттә Закиров катнашадыр. Кайбер актерлар да яңа сәхнәгә чыгу мизгелләрен якынлатырга теләп, алар да килеп катнаша иде. Һәм ул гади планеркалар үзләрен инде бер зур спектакльгә әверләде. Иншалла, театрның 80 еллыгына яңа бина әзер булды. Аның ачылышы январь айында, 87нче елның январь айында узды. Тамашачы театрны бер тәрәзә аша, сәхнә күзгесе аша күрә. Театр ул режиссер һәм труппа дип уйлыйдыр күбесе. Театр ул бик зур завод кебек минең өчен. Ул зур һәм бик катлаулы организм. Менә шул елларны мин бик ачыктан-ачык менә шуны аңладым. Театрда күп кенә цехлар бар. Алар киемнәр тегәләр артистларга, декорациялар ясыйлар, сәхнәнең үзе өчен киемнәр тегәләр. Сәхнә артында сейфлар бар, алар нинди генә серләр сакламый. Төрле зур механизмлар, сәхнәне әйләндереп, аны хәрәкәткә китерә торган механизмнар, яктырту аппаратуралары, заманча тавыш аппаратуралары, менә алар барысы бергә театр. Беренче вакыйгаларда, беренче театрда узган чараларда, менә алар ничек матур итеп бергә эшләргә тиешлеген мин тагын беренче тапкыр аңладым дисәм дә була. Январь 87нче ел. Президиум утыра, анда шулай дип аның тәртибе башланып китте, тантаналы кичә. Һәм бер мизгелдә президиумда утыручы республика җитәкчеләре өстенә түшәмнән су түгелә башлады. Ул инде ташу булмаса да, нинди гөрләү кебек сулар булгандыр. Ул пожарга каршы эшли торган системалар кузгалып киткән. Инде генә шундай бүгенге көндә инде елмаеп искә төшерәм, ләкин анда сәхнәдә нинди генә хәлләр булмады. Фонограммалар туктаган очраклар булды. Сәхнәнең пәрдәләре өзелеп төшкән очраклар булды. Хәтта инде бер тапкыр кулислары яна да башлады. Шамил Зинурович шул бер мизгел бер дигәндә 3 литрлы банкага су тутырып алып килеп үзе сүндерде шул янып китә башлаган кулисларны. Менә шунда аңлый башладым мин. Шул театр ул чынлап та тере организм. Һәм аның һәрбер өлеше сәхнәдә эленеп торган мылтык кебек үз мизгелен, үз сәгатен көтә һәм тиешле вакытта атып куярга тиеш. Бүгенге көндә мин театрга тамашачы булып килергә яратам. Кайчак инде миңа зур вазифалар да бирәләр, камаллыларны юбилейлары белән котларга, аларга зур дәүләт бүләкләре тапшырырга. Мин ихлас күңелдән башкарам бу вазифаны, чөнки камаллыларны ихлас йөрәктән яратам, горурланам. Сезгә барыгызга да озын-озын иҗади гомер телим.